Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны, бөтен барлыкны юктан бар итеп, шушы халыклар арасында иң хөрмәтлесе итеп адәм баласын дөньяга китереп яшәтүче, ризыкларын биреп тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә бөтен нәрсәне аңлатып, безне бәхетле итәргә тырышып, бөтен көчен куйган, ахыр сулышында да үзенең васыятьләрен әйтеп, өммәте белән хушлашып, бу фани дөньядан бакыйлыкка күчкән вакытта да өммәте өчен кайгырган сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз, сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаху ва тааля Коръәндә әйтә: "Афату'минуна би бa'дил китаби ва такфуруна би бa'д." Бу җәмәгать Бакара сүрәсендә бик Куркыныч аят. Кешеләр арасында ди, шундый кешеләр бар, алар үзләренә ошаган аятларны генә алалар. Яки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән булса, үзенә ошаганны гына ала. Менә бу дөрес, менә бу миңа туры килә, бу минем нәфесемә туры килә дип. Үзенә каршы булса алмый. Аятләрне тыңлаган вакытта да Коръән аятләрен үзенә туры килә торганны гына ала, нәфесенә туры килә торганны гына. Шушыларны, шушыларга ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Әллә сез ди кайбер Аллаһ Тәгаләнең аятләренә ышанасыз, ә кайберләренә ышанмыйсызмы ди. Ягъни сайлап кына. Аллаһ Тәгалә сайларга кушмый. Фәмә җәзәу мән яфалу залика минкум ди. Әгәр дә берәү ди шушылай эшләсә, мөселманнар арасыннан әгәр дә кайбер аятләргә ышанып, кайберләренә ышанмаса, бусы дөрес түгел, бу безнең заманга туры килми дип әйтсә, Ул вакытта ди нәрсә? Аның җәзасы нәрсә булыр ди? Җәзасы. Илля хизюн фил хаяти дөнья. Менә бу дөнья тормышында яшәгән вакытында ди, ул кешегә ди хурлык ди. Мин ул кешене хур итәрмен ди. Әгәр дә ул кабул итмәсә. Үзенә ошаганны гына кабул итә Коръәннән, ошамаганнарын кабул итми. Юк, бу безнең заманга туры килми дип әйтә. Хәзер алай яшәп булмый ди. Ул хиҗаб мәсьәләсе булсын, исерткеч мәсьәләсе булсын, эчәргә ярата торган кешеләр эчеп исереп йөрмәсә дә, мин белеп кенә эчәм ди, әз генә ди, ул әз генә файдалы ди. Я, ышанмады. Юк ди, Риба, мәсәлән, риба. Риба нәрсә инде ул? Ростовщичество, ягъни процентка бирү, процентка алу. Хәзерге заманда ди бөтенесе шуның белән яши ди. Әйе, пәйгамбәребез дә шулай дип әйткән. Шундый заман килеп җитәр ди, ул кешегә ди, риба кагылмыйча калмас ди, риба. Процент күп яшәү. Кагылмыйча калмас. Әгәр үзе дә үзе аның белән шөгыльләнмәсә, аның тузаны булса да керер авызына ди. Әйе. Ләкин монда эш анда түгел. Эш аны кабул итүдә, ул хәзер нормально дип әйтү. Ул хәзер яхшы. Бөтен кеше ничек яшисең кредитсыз? Дип. Аллаһ Тәгаләгә каршы килде. Аллаһ Тәгалә харам диде бит инде. Аллаһ Тәгаләнең бит 1400 ел элек әйткән хөкеме ул 1000 елдан соң искерә, әзрәк бүтәнчәрәккә әйләнә дип әйтмәгән пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Хизюн фил хаяти дөнья. Аларга хурлык килер баштан дөньяда вакытта. Ва яумал кыямати юраддуна иля ашаддил азаб. Карагыз җәмәгать. Ә ахирәт көнендә ди, мәңгелек тә бит әле ул, мәңгелек, ул дөньяда, дөнья бетә. Ә ахирәт көнендә Ул кеше, ди, иң каты газапка тартылыр, ди. Сумма юраддуна илә иләл газаб дими, газапка тартылырлар дими, илә әшәддил газаб ди. Иң каты газап булыр аларга, ди. Ягъни дин белән монда шаярырга кушмый гына түгел, Аллаһ Тәгалә нокта куя. Ва Аллаһу бигафилин амма та'малун. Аллаһ Тәгалә әллә сез белмичә калыр дип уйлыйсызмы? Сезнең кылган гамәлләрегездән ул гафил түгел ди. Гафил түгел, битараф түгел ди. Ягъни кырыйга борылган арада, Аллаһ Тәгалә кырыйга борылган арада эшләп ыргытыйм әле, ул күрмәгәндә дип әйтеп эшләп булмый. Бөтенесен дә күреп тора. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, "Иҗтанибу сәб'ал мубикат". Менә җәмәгать бу хәдисен дә белергә кирәк. Зур гөнаһлар бит инде җәмәгать галимнәр әйтәләр, 7-дән алып 700 гә хәтле. Менә шушы зур гөнаһлар арасыннан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям халәк иткеч гөнаһлардан сакланыгыз дип әйткән. Иҗтәнибу сәб'ал мубикат. Җиде гөнаһ бар. Җиде. Ул ди үтергеч, халәк иткеч. Урыслар әйтәләр смертный грех дип. Ул инде бик зур гөнаһлардан. Иң иң зур. Пәйгамбәребез санап китә. Беренчесе әш-ширку билләһ, ширк кылу Аллаһ Тәгалә белән берәүне тиң күрү, берәүне, берәр нәрсәне, аның турында җәмәгать инде беләбез ширк нәрсә икәнен. Аннары икенче сихер ди, сихер белән шөгыльләнү. Сихерчыга бару да, сихер белән үзе белән шөгыльләнү. Ва катлу нәфс, кеше үтерү хаксызга. Дүртенчесе, ятимнәр малын ашау ди, ятимнәр малын ашау. Әти-әнисе үлә, аның туганнары шушы балага тиешле булган малны, анарга мирас булып кала торган малны бүтән кеше үзләштерә дә, ягъни ашау дигән сүз инде ул, ул ашый гына дигән сүз түгел. Аның әтисеннән, әнисеннән калган акчаны улларына, кызларына бирмичә шәригать буенча үзенә алып үзләштерә. Малны ашау, үзенә алу. Әклү мәлүл ятим. Риба ди. Бишенчесе менә җәмәгать риба. Риба. Ростовщичество. Алганда, биргәндә процентка бирү. Ул җәмәгать гади кешеләр арасында да булырга мөмкин. Һәм дәүләт күләмендә дә булырга мөмкин, банклар системасы буенча. Риба. Зур гөнаһ кына түгел, бу үтергеч, халәк иткеч гөнаһ. Сүз уңаеннан гына, калган икесе калды әле тагын. Сүз уңаеннан гына. Әбиләр пенсияне алгач, әбиләр, бабайлар банкка салалар, җәмәгать. Нәрсә өчен? Саклап торыр өчен түгел, югалмасын өчен түгел. Бер әбидән сорыйм, ник банкка салдың? Үсә торсын ди, улым ди. Процент үсә торсын. Процентлар күп дигәндә ставкалар. Ул бит әйтәм, харам. Нишләп харам булсын, ул минем эшләгән акчам бит ди. Син эшләгән акчаңны алдың пенсия белән, ләкин банктан кергән процент. Алар минем акча белән эшлиләр бит ди. Җәмәгать аның системасы икенче төрле синең акчаң белән эшләгән вакытта. Менә шушы җәмәгать шушы акчаны ала һәм шушыны ашый. Бу кешене Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылды ди. Ләгънәт, ләгъналлаһ, ләгъналлаһу. Пәйгамбәребез әйтә, белегез, Мөхәммәднең теле белән ләгънәт кылды. Ягъни үзе белән, Аллаһ илчесенең теле белән ләгънәт кылды ди. Сугыш кырыннан качу, алтынчысы. Сугыш кырыннан качу. Җиһад вакытында сугыш кырыннан качып китү, куркаклык, дезертирство. Һәм җиденчесе ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәләм, Зина кылмаган хатыннарны зина кылды дип әйтеп, гаепләп сөйләү, белер-белмәс. Яла ягу. Һәм шушының белән аның репутациясе төшә, аның дәрәҗәсе төшә, кешеләр арасында сүз тарала. Пәйгамбәребезнең хатынын Аишәне радияллаһу анһа монафиклар гаепләделәр, зина кылды дип әйтеп. Аллаһ Тәгалә шушы зина кылучылар, зина кылды дип әйтеп гаепләгәннәрне Аллаһ Тәгалә аят иңдереп 80 камчы бирдерергә куша. 80 камчы. Камчы бирәләр, камчы белән җәза җәмәгать. Телеңне тыярга өйрәтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Гаепләмә. Белер белмәс гаепләмә. Син гаепле, син гаепләүче түгел. Хәтта күзеңне йомарга куша, ягъни капларга куша. Ә монда гаеплисең. Әле монда гаепсезләр, гаепсезләрне син гаепләп сөйлисең, җәмәгать. Ул кешеләр арасында бар, җәмәгать. Ул безнең арада. Ул менә шушы хатын кемне дә булса гаепләп сөйләү. Бу харам. Бу зур гөнаһ. Һәм менә җәмәгать инде шушы риба хакында тукталыйк. Риба хакында. Менә җиде гөнаһ, әлбәттә, исебездә калдырып бетерә алмабыз, бәлки, беренчесендә үк. Ләкин җәмәгать белергә кирәк, боларның хәләл иткеч гөнаһ икәнлекләре. Һәм менә бүгенгесе көндә бик актуаль тема менә бу. Бөтен халык шушы гөнаһка башы белән чумган. Муеннан түгел, башы белән чумган. Яхшы машинада йөри, кредитка алган. Квартира алган, ипотечный кредит. Процентка. Холодильник алып кайта, кредитка. Мин ди җәмәгать, менә шушыны әйтәсем килә. Мин ди беспроцентный кредитка алдым мин моны ди. Чын, чыннан да беспроцентный кредит бар. Ул хәләл. Ул исламда бар, ягъни отсрочка белән, әгәр бер кеше отсрочка белән алырга тели икән, анарга билгеле бер бәягә, ягъни бүлеп-бүлеп түләргә, әлбәттә, рөхсәт. Бу хәләл. Ләкин беспроцентный. Мәсәлән, 100 меңгә алдың икән бер әйберне, синең түли-түли 120 меңгә әйләнергә тиеш бит. Бер кеше 100 сум акча бирде икән, көзгә 120 сум итеп кайтарырсың дип әйтергә тиешле түгел. Бу харам. Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылды. Һәм менә бу стиральный машинаны, суыткычны яки бүтән берәр бытовой приборны алып кайткан вакытта бу кеше әйтә, мин аны ди Процентсыз алдым ди рассрочкага ди. Ә анда җәмәгать шундый әйбер бар. Анда бит инде җүләрләр утырмый, договорга, килешүгә кул куясың аска. Анда гадәттәгечә бит инде бик вак язылган, аны кем укып тора? Аны син күзлек белән дә укымыйсың хәтта. Әйттеләр бит сиңа, 100%, 100%. Чыннан да, шушы плитәне алам, күпме тора? 35 мең. Күпмегә бер ел буе ай саен түләп барасың. Чыннан да бер дә арттырып түләмимме? Бер, бер тиен дә арттырып түләмисең, ди сатучы әйтте. Һәм шулай, чыннан да шушылай. Ләкин язылган. Әгәр дә вакытында түләмисең икән, вакытында, мәсәлән, 25 числода син айның син түләргә тиеш. 25 числода түли алмадың берәр ничек. 26-сы түләдең яки 27-се. Сиңа инде пенялар китә, штрафлар, штрафлар китә, ягъни соңга калган өчен. Соңга калган очракта бәя арта дип язган. Аны беркем дә әйтми. Ләкин вакытында түләсәң, проблема юк. Җәмәгать вакытында шайтан килә дә әйтә. Һей, син ди вакытында акчаң бар бит, вакытында түлисең, курыкма, дип әйтә. Һәм син шушыларга килешүгә кул куясың. Син рибага кердең хәзер җәмәгать. Дәлил. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, "Ләгънәллаһу әкиләр риба". Аллаһ ди ләгънәт кылды ди, ләгънәт, проклятие, ләгънәт кылды шул кешене ди. Рибага нәрсәдер сатучыны. Сатучынымы, бирүченеме, акча бәлки бурычка сорагансыңдыр да, ул сиңа бирә. 100 мең сорадың да 100 мең бирде. Ну, әйтә, син миңа кайтарган вакытта 105 мең. Булсын, 101 мең булсын. 100 меңдә 500 булсын. Риба. Эй, проценты моның әз дип кайвакытта алалар шушы әйберне кредитны. Җәмәгать анда әзе күбе юк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, рибага әйбер бирүчене ләгънәт кылды Аллаһ субханаһу ва тааля. Һәм алучыны ди, риза булып ала. Мин бит рибага бирмим, мин алам, мин мәҗбүр. Ә ничек син мәҗбүр? Үлем куркынычы бармы берәр нинди? Үлем куркынычы. Юк. Мәҗбүр булу үлем куркынычы булган вакытта гына. Мәсәлән, синең ашарга ризык юк. Ләкин синең белән каядыр поездда бара торган бер кеше, син инде ачка үлү дәрәҗәсендә хәзер. Бик каты ашыйсың килә, ачка үләргә. Син инде хәзер ашамасаң берәр нәрсә бетте. Ләкин синең ипиең дә юк, сөтең дә юк, сыр да юк, эремчек тә юк, бер нәрсә дә юк. Тамак ялгарга. Ләкин һая ашамасаң бетте. Тормышыңа куркыныч яный. Күршеңдә бер кешенең салысы бар. Дуңгыз салысы. Яки дуңгыз ите. Бүтән бер нәрсә дә юк. Ул сиңа бирә дә, син шуны ачтан үлмәс өчен ашыйсың. Бу, әлбәттә, менә шушы гомереңне саклап калу өчен. Рөхсәт. Рөхсәт, Аллаһ Тәгалә рөхсәт биргән. Ә кредит алганда сиңа андый үлем куркынычы юк. Кредитка әйбер алган вакытта синең керемеңне тикшерәләр. Әгәр дә синең түләргә мөмкинчелегең юклыкны күрсәләр, сиңа беркем дә бирми кредит. Әле анда син түли алмаган вакытта бүтән кешегә дә йөклиләр, поручительләргә дә. Бер дә алдатмыйлар. Җәмәгать, монда куркыныч юк. 30 елга ала ул ипотеканы, 30 елга, 30 ел буе ул түли шушы кредитны. 30 яшендә алса, ул түләп бетерә бетерә 60 туланырга. Әгәр дә җәмәгать шушында түләп бетерә алмаса яки инвалид калса, түләми түли алмый башласа, квартираңны алалар. Син 30 ел буе квартира снимать итеп тордың дигән сүз. Ә хәерле түгелме берәр кешедән квартираны алып, анарга түләп тору? Хәләл. Җәмәгать картаеп беткәнче түлиләр шушы ипотечный кредитны. Картаеп беткәнче. Һәм 2-3 квартир бәясен түли шушы гомер буе. Һәм яши минем квартир дип 30 ел буе җәмәгать түли, 30 ел буе ул үзенең квартирында яшәми. Ул квартирны арендага гына алып тора ул. Аныкы түгел. Ләкин ярар булса да, ләкин җәмәгать бу харамга керде. Рибаны алучы да ләгънәт кылынган ди. Әле бу гына түгел. Син хәзер теге беспроцентный кредитны оформлять иткән вакытта кул куйдың? Кул куйдың. Вакытында түлисең. 1% та түләмәдең. Ләкин тегеләрнең таләбенә син риза булып кул куйдың. Әгәр дә син вакытында түләмәдең икән, арттырасың хәзер бәяне, арттыра. Мин риза дип кул куйганга күрә, пәйгамбәребез әйтә, Ләгъәнәллаһу катибәһу, язучы кешене ләгънәт кылды ди. Язучы. Вә шаһидәһу, һәм син свидетель бул әле дип бер кешене чакырып китерәләр дә, бу кеше свидетель генә була, шаһид. Шаһидны да ләгънәт кылды ди пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи. Ни өчен, җәмәгать? Чөнки бу җәмгыятьне җимереп, байларны гел баета торган һәм фәкыйрьләрне фәкыйрьләтә торган әйбер. Котчыккыч. Һәм җәмәгать әйтергә кирәк. Моны күп кеше бик җиңелгә саный. Ләкин карагыз, нәрсә дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Әгәр дә бер кеше ди, бер кеше риба га кереп, бер сум дип әйтик, ул сум дип килми инде, дирһәм дип килә. Яра, без бер, бер сум диябез үзебезнең телдә. Бер сум керде икән ди кешегә харамнан, рибадан. Бу моның өчен ди 36 тапкыр зина кылудан ди куркынычрак. Бер сум. Рибадан бер сум керә. Һәм монда җәмәгать бирүче дә, алучы да пәйгамбәребез галә сәва ди. Бөтенесе бер тигез. Куркыныч. Хәтта җәмәгать шушындый сизелми торган рибалар да бар. Мәсәлән, бер кешегә бурычка бирдең. 50 мең бурычка биреп тор әле, ди сиңа. Әйе, ярар, 50 мең бурычка бирәм. Бер нинди процент юктыр бит. Юк, юк, күпме алдың, шул хәле кайтар. Кайчан әле әйт, әйтә, кайчан булдыра аласың, шунда кайтарсың, ди. Ләкин бер заманны бу монарга бер эш куша. Кил әле, минем бакчаны сукалап бир әле, мәсәлән, тракторист булса, бурычка алган кеше. Миңа машинаң бар, бу әйберне менә нәрсә булса да күчереп бар әле, әнә тегендә берәр шәһәргә алып барасы иде. Вакытым юк бит, ди. Мин сиңа бурычка биреп тордыммы, ди. Теге кеше әйтә, ник мине тыңламыйсың? Бурычка биреп тордыммы мин сиңа? Әйе, ди, бирдең, ди. Таныйм, ди. Рәхмәт, ди. Но син эшләргә тиеш. Менә бу әйберне син күчереп куй тегендә. Риба. Хәзер бу моны җигә башлады җәмәгать. Җигә башлады. Шуңа күрә җәмәгать, әгәр дә бер кешегә бурычка бирдең икән, Бурычка биргән кешене урамда бурычка бирдең икән, мине, әйдә, өемә кайтарып куй дип әйтергә ярамый. Инде син хәзер процент ала башладың биргән акчаңа. Димәк, шушындый әйбер. Куркыныч. 72 төрлегә бүленә ди риба, пәйгамбәребез әйтә. 72. Берсеннән берсе куркынычрак. Шуның дигән иң кечкенә гөнаһысы, иң кечкенә. Шушы 72 төр күз алдына китерәбез. Берсеннән берсе куркынычрак. Шуның иң кечкенәсе ди. Шушы риба белән шөгыльләнсәң, иң кечкенәсе шулар арасында. Шушының гөнаһысы ди, үзеңнең әниеңә никахланган кебек. Бу сүз минем сүз түгел, җәмәгать. Һәм шуннан соң шушының белән шөгыльләнәләр, шуны белә торып, квартир алалар, шуны белә торып, машина алалар, җәмәгать. Ник курыкмыйсың син Аллаһ Тәгаләдән? Ник җиңел ясамыйсың? Аллаһ Тәгаләне ничек тә, бер ничек тә җәмәгать хәйлә белән алдап була торган түгел. Аллаһ Тәгалә харам кылган аны. Һәм җәмәгать онытмыйк, бу зур гөнаһлар арасында гына түгел, бу үтергеч, һәлак иткеч гөнаһлар арасына керә. Җәмәгать шундый сорау, ә мәсәлән, кеше саклар өчен бурыч, э, э, ягъни банкка салып тора үзенең акчасын, куркынычсызлык өчен. Ләкин анарга инде хезмәткәрләр кайтарган вакытта банктан алырга бара акчасын, анарга инде әлбәттә процентын да бирәләр, алар бирергә тиеш. Менә шушы вакытта ул күпме өстәгәннәр, күпме процент өстәлгән, шушы процентны син садака итеп бирергә тиеш. Ләкин җәмәгать бу әйбернең инде, бу садаканың инде савабы булмый җәмәгать. Савабы булмый. Син анардан факат котылыр өчен генә, араланыр өчен генә бирергә тиеш һәм котылырга тиеш буласың. Җәмәгать, без законнарны язмадык. Аны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә төзеде. Сату, алу хәләл, ләкин процент белән яшәү, процентка алу һәм бирү, кредитлар харам. Нокта. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, изге гомерләр насыйп итсә иде. Харамнардан сакланып, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәгәннән соң, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә кыямәт көннәрендә һәр барчаларыбызны да үзенең вәгъдә кылган Фирдәвес җәннәтләренә лаеклы кылса иде. Әкулю каули һәзә вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируху иннәһу һувәл гафурур рахим.